Табарга теләп җавабын, безнең хакта гел уйладым. Ераклаша арап, сәбәпләре нидә? Нигә икән, нигә ике без ике якларда? Син китәсең узганнарга, ә минем хыяллар киләчәккә таба, вакыт араларда. Кем гаепле? Вакыт гаеплеме җаным, җавап таптым шуңа. Бәхет ул бүгендә, бүгендә. Куллар булсын кулда, бәхет кирәк бүген, бүген. Вакыт гаеплеме җаным, җавап таптым шуңа. Бәхет ул бүгендә, бүгендә. Куллар булсын кулда, бәхет кирәк бүген. Барысын да бүген хәл итә, бүген дә булсын уйларым. Инде мин шуны аңладым. Якынайсын ара, йөрәгемә дәва. Тик син хыялларыңны тыңлармын, җаныңны синең аңлармын. Күзләремә кара, якын кешем тик син, тик син. Вакыт гаеплеме җаным, җавап таптым шуңа. Бәхет ул бүгендә, бүгендә. Куллар булсын кулда, бәхет кирәк бүген, бүген. Вакыт гаеплеме җаным, җавап таптым шуңа. Бәхет ул бүгендә, бүгендә. Куллар булсын кулда, бәхет кирәк бүген. Барысын да бүген хәл итә, бүген. Кем гаепле? Вакыт гаеплеме җаным, җавап таптым шуңа. Барысын да бүген хәл итә, бүген.